Исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел. Бу әйтем ислам диненә туры киләме? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Халыкта шундай әйтем бар бит, үлгәннәрнең каберен бел, исәннәрнең кадерен бел дип. Әлбәттә, бу динебезгә туры килә. Менә Пәйгамбәребезнең әйткән сүзләреннән караганда, 5 төрле нигъмәтнең кадерен белегез дигән, шуларның капма каршысы килгәнчегә хәтле. Шулар арасында иң беренчесе әйтелгән, исән булган вакытыгызның кадерен белеп калыгыз, үлем килгәнчегә хәтле дип. Моны ике төрле аңлап була. Бер яктан аңлаганда исән вакытның кадерен белеп, исән вакытыбызда без әле Аллага да ышана алабыз, изгелекләр дә кыла алабыз, намазлар да укый алабыз, уразалар да тота алабыз, ләкин инде үлемебез килде икән, бу изгелекләрне кыла алмыйбыз. Һәм шулай аңларга була, исән вакытта бер-беребезнең дә кадерен белеп калсак иде. Дөрестән дә менә ниндир туганыбыз, ниндир якыныбыз, хәтта менә телевизордан да күрсәтәләр, ниндир танылган кеше дөньядан китеп барганнан соң, шуннан соң гына аңны мактый башлыйлар, искә ала башлыйлар, менә нинди зур кеше булган икән, нинди талантлы булган икән, нинди лаеклы булган икән дип, яки якыныбыз китеп барса, менә теге вакытта ник рәнҗеттем икән, ник авыр сүз әйттем икән, яки менә шул сорауны ник сорап кала алмадым икән дип үкенәбез. Менә бу бер яктан караганда. Һәм инде әлбәттә инде үлем дигән әйбер ул хак. Аллаһ Тәгаләнең гомерне Аллаһ Тәгалә безгә биргән, күпме биргән, күпме калган, ул гына белә. Без үзебез арттыра да алмыйбыз, киметә дә алмыйбыз. Бары тик Аллаһ Тәгаләдән дуга кылып, сорый гына алабыз. Ләкин үлем килде икән, ул инде үлдең дә шуның белән бетте, юкка чыктың дигән сүз түгел. Үлем ул бер халәттән икенче халәткә күчү. Дөресен генә әйткәндә, менә җир шарында да хәтта карасак, җир астында булган кешеләр күбрәкме яки җир өстендә булган кешеләр күбрәкме дигәндә, кабердә булганнары күбрәктер, ничәшәр мең, ничәшәр йөзәрләгән мең, бәлкем унарлаган мең еллар дөнья дәвам итә, күпме кеше килеп киткән, алар арасында патшалар да булган, галимнәр дә булган, байлар да булган, ярлылар да булган, акыллылар да булган, наданнар да булган, ләкин инде алар бүгенге көндә алар барзахта дип әйтик. Безнең исән булган кешеләрнең хакы дип әйтик, аларны без онытырга тиеш түгел. Аларның инде без авылларда, шәһәрләрдә яшәсәк, безнең инде барзахта булган туганнарыбыз, алар яшиләр инде кайда? Зиратта, каберстанда. Зиратка барырга ярыймы соң? Аларның хәлләрен белергә барырга ярыймы дигәндә, ислам дине буенча зиратка бару тыелмаган, киресенчә зиратка бару ул хуплана. Ир кешегә дә, хатын-кызларга да рөхсәт ителә, ләкин хатын-кызларга инде мәетне күмгән вакытта бармаулары хәерлерәк. Мәетне күмгәннән соң, ахырдан тынычланганнан соң, алар да каберстанга, зиратка бара алалар. Ләкин менә зиратка баруның да аның тәртибе бар, аның шартлары бар. Әгәр шул шартлар үтәлә икән, иншалла без савап кына алып кайтабыз. Нинди шартлар дигәндә, кайберәүләрен исегезгә төшереп китсәм, беренчедән инде кабергә барганда, зиратка барганда, безнең ниятебез, уебыз дөрес булырга тиеш. Ни өчен без анда барабыз һәм анда нәрсә эшләячәкбез. Һәм инде икенчесе, мәсәлән, зиратта кергән вакытта, ачып кергән вакытта ук зиратның капкасын, ишеген махсус дугасы бар, шул дуганы укысак. Һәм зиратта булган вакытта, мөхтәрәм җәмәгать, бик игътибарлы булырга кирәк, каберлек эшләреннән йөрмәскә, алар өстендә утырмаска, һәм инде зиратта булганда күбрәк ахирәт турында искә алырга, чөнки алар киткәннәр инде, без дә Алла теләсә күпмедер вакыттан соң без дә шунда кайтачакбыз, һәм безнең хәтта дөньяда булган вакытыбызга караганда, зиратта булган вакытыбыз ул инде күбрәк менә аларны карап, уйланып, фикерләргә шул вакытта. Һәм каберстанга, зиратка килдек икән, күркәм санала дуга кылу. Аллаһ Тәгаләдән сорау, мәрхүмнәргә, аларның рухлары шат булса иде, каберләре нурлы булса иде, я Раббым, аларның гөнаһларын гафу итсәң иде дип.
Күркәм санала шулай ук белгән Коръәннән аятлар укып, үзебез укып, улларыбызны күтәреп, Аллаһ Тәгаләдән сорасак. Иншалла, савабы иман белән киткән булсалар, анда кабер әһелләренә дә барып җитер һәм үзебез дә зираттан кайткан вакытта үзгәреп, тормышка карашыбызны үзгәртеп, Аллаһ Тәгаләгә якынайыбрак иншалла кайтырбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.